Әлмәт района Урман Кәлей авылы халкы кыргыйтләрдән интегә шушы көннәрдә алар көтүе белән шәхси хуҗалыкка үтеп кирип, 19 үрдәкне бутарлап ташлаганнар һәм бу һөҗүм итүнең беренче очрагы гына түгел икән. Авыл халкы бүген кыш кортыннан бигрәк балалары өчен куркып яши, чөнки этләрнең кешеләргә ташлану очраклары бар инде. Җирле хакимият бу проблеманы хәл итәр өчен нәрсә эшли соң? Әлмәттән үз хәбәрчеләребез материалы. Так, вот то, что от уток осталось. Просто вот загрызли. Әнвәр Ювакаев әрәм булган кышларын күрсәтеп сыкрана. 380 сумнан сатып алынган бәпкәләр инде суярлык булып өлгергән иде ди ул. Этләр күз ачып йомганчы 19 үрдәкне юк итә. Хатыны белән куып та карыйлар, ләкин алардан тиз арада котылырга көчләре җитми. Эт тавышын ишеттек тә, ирем йөгереп чыкты да, уф, бетте, мәйтәм нәрсә булды. Йөгереп чыксам, монда 3 эт үрдәкләрнең кимереп ята. Берсе ишек алдында йөри, без аны куа башлагач, гел ыргыла башлады. Шул хәтле эшәке. Авылда бу инде беренче очрак түгел, күршеләрендә 9 үрдәкне бутарлаганнар, берәүләрнең тавыкларын әрәм итәләр. Ләкин иң куркынычы, этләрнең кешегә зыян салу ихтималы бар. В прошлом году зимой вот сам видел, когда Былтыр баланы талы яздылар инде, мин күреп алдым, аларны куып тараттым. Авыл җирлеге башлыгына да әйттем, ләкин җавап кына булмады. Гел төнне чыгарга куркыныч, монда ишек алдына кыш көне тем более. Ул балалар мискинкәйләр ничек мәктәпкә йөри торганнардыр. Светлана Мәүлетова инвалид бала тәрбияли, аны еш кына ишек алдына алып чыгып үзен генә калдыра. Койма булса да куркыныч ди ул. Не дай бог, собаки зайдут еще раз во двор и могут укусить ребенка. Баланы үзен генә калдырмый башладым. Этләр бик усал, урамда йөреп явызланып беткәннәр. Шуңа сак булырга кирәк. Авыл җирлеге башлыгы да саклык чараларын халыкның үзенә күрергә кушкан, ягъни капка коймаларны бикләп йөрергә. Әлмәт шәһәренең үсеш департаментында кыргый итләрне аулау өчен бу авылга җаваплы ишманы еш чакыртуларын әйтәләр. Между исполнительным комитетом и подрядной организацией Махсус оешма белән 639 хуҗасыз этне тоту буенча килешү төзелде. Шуларның 570-ен инде кулга төшерделәр. Аларны стерильләштерәләр, котыру җиреннән прививка ясыйлар, чип куялар. Ләкин чип этләрнең усалыгын бетерми шул. Бүген кыргый этләр проблемасы барлык төбәкләр өчен дә актуаль. Чөнки яңа закон буенча аларны атарга ярамый. Урман Кәлей авылында исә үлгән үрдәкләр урынына яңаларын алып, коймаларын ныгытырга җыеналар. Әлмәт районыннан Люциана Твулин, Алсу Ахмәтҗанова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.